Күл üstünde yalğız akış yüzer. Niga yalğız, niga barıyor. Barsızlarının көңіллері мұңлы, барлыларының ғына зары yok. Минем де бар иде ақышқайым, жан досқайым, ұшар қанатым. Әлі енді артық яратқанға, yollarımda аны yoğaldım. Әлі енді артық яратқанға, yollarımda аны yoğaldım. Барсыз қалса қабат қайт dediler. Қайта екен, қайта оқышылар. Қышларны да кешелер жигелер. Өзі білен ерте yazmışlar. Минем де бар иде ақышқайым, жан досқайым, ұшар қанатым. Әлі енді артық яратқанға, yollarımda аны yoğaldım. Әлі енді артық яратқанға, yollarımda аны yoğaldım. Yollarımda аны yoğaldım. Тәулікнің қайырлы сағаты, сәлем театр сүйіші достар. Біз енеден түбәді шираттағы шығарылыш, һәм бүгін бізде қонақта көплерігіз яратқан матур актрисығыз, Татарстанның отқазанған артисті Алсу Каюмова. Қайырлы күннер, Алсу апа. Сізге Алсу деп дәрсем ашыланмасыз. Ярый, конечно, әлбәттә. Неше хәлләрегез? Әйбәт хәлләр, менә шундый матур көн, искиткеч әйме, җәйге көн. Сіз түбәдә беренче тапқырмы? Беренче тапкыр. Ничегрәк сезгә? Бик матур. Гомумән безнең Казаныбыз да бик матур, ә моннан караганда гаҗәеп искиткеч. Алсу, сіз үш бала анасы. Менә бүгінгі көндә сіз бик матурсыз, бик гүзәлсез. Үзегезне ничек саклыйсыз? Үзегезнең менә саклау әсбапларын сөйләп китегез әле тамашачыларга. Саклыйсың дип. Диетамы, фитнес. Ну, беләсеңме, алар Ришат бөтенсе әз генә бар. Әзрәк шунда кирәк булганда срочно гына шунда диетасы да булып ала. Фитнес тоже бар инде, ул күп еллар дәвамында бөтенләй стабильны булмаса да, мин анда җирим еш кына. Бүтән саклау дип инде менә йокы бик тими шул. Әгәр әле күбрәк йокласаң, анысы тагы да әйбәтрәк булыр. Кызганычка каршы йокы әстәти. Әле менә тапшыру башладылар алдыннан сез әйтеп үттегез, без малайлар белән театр яныннан узганда, менә шушы театрның түбәсеннән бер шуып төшәсе килә дигез. Әйе, узганда минем Әмирхан шулай дип әйт, узган сайын шулай дип әйтә ул. Эх, менә шуннан теге ватрушкага утырып шуып төшәсе иде дип. Үзегезнең андый теләк бар идеме? Менә бармы ул андый теләк? Мин һәр вакыт беләсеңме, нинди дә булса, гамәлнең ахырын уйлыйм. Шуңа күрә моннан шуып төшәс, кая барып туктаганыңны белергә кирәк бит. Алсу, сез театрда 23 ел. Сез димә инде Ришат, син гафу. Син театрда 23 ел, менә шушы 23 ел узып, менә син узган гомергә карасаң, нәрсә дип әйтер идең һәм нинди фикер башыңа килә?
үземнең узган гомеремә Әйе. карасам. Бәхетлеме син менә шушы Әлбәттә. 23 ел эчендә яшәгән гомереңдә дип әйтәсе килә. Әлбәттә, мин үземне бәхетсез дип һич тә әйтә алмыйм. Минем Аллага шөкер, минем гаиләм түгәрәк, тормышым минем түгәрәк. Аннан соң ул теге бәхет бит инде ул төрле кешегә төрлечә, шулай бит инде. Әйе. Менә мин үземне чынлап торып бәхетле дип саныйм. Бәлки бардыр инде үзләренең бәхетле булып та бәхетсез санап йөрүчеләр дә, андыйлар да бардыр. Кайсыдыр очракта бит ул бәхет ниндидер мизгелләрдән дә тора дип Шулай. әйтәләр инде. Булай Тулы тулаем әйткәндә, әлбәттә мин бик бәхетле кеше. Аллага шөкер. Әйтик, театрда да, мин шәхси тормышымда да, минем бала чагымда, иншалла картлыгымда бәхетле булыр дип өметләнәм. Алла бuyursa, Алла Алла buyursa. бuyursa, Ә менә шушы сәнгать юлын сайлавыңа үкенмисеңме? Юк. Һич кайчан. Димәк, син бала чактан үзеңнең артист булуыңны белдең. Әйе, мин белдем, мин аның хәтта хәтерләмим каян ул миңа килгән. Менә именно Кызык. артистда кичкенә бит әле мин. Әйе. Авылда нәрсә инде мин теге Авылда түгәрәкләр дә юк бит инде ул Юк, менә бернинди теге. түгәрәк юк. Ул шундый йөрисе килә иде инде, ул музыка мәктәбенә йөрисе килә иде, ничектер бер инструментта өйрәнәсе килә иде. Театр түгәрәкләре дә булды дип әйтә алмыйм. Бер тапкыр нәрсәдер шунда булды инде ул, кичкенә генә, ул түгәрәк тә түгел иде инде. Әйе. Шөгыльләнәсе килә иде. Ул миңа каян килгәндер, ул күрәсең каннан күчкәндер инде. Минем әни бик шундый хисле кеше. Ул театр ярата торган, сәхнә ярата торган, алар оештыралар иде, ул укытучы кеше. Алар авылда спектакльләр куялар иде. Аның бик артистысы буласы килгән бала чактан. Әлбәттә инде әтисе җибәрмәгән, как всегда ул безнең шулай бит инде. Ул заманнарда бигрәк тә әтиләр аркасында күп кешенең шундый тормышында үзгәрешләр була. Әнидән кан белән күчкәндер дип уйлыйм. Мин үземне белгәннән бирле нишләп алай? Димәк, әтиәнең бер Туганмын вакытта күрәсең шундый булып. бер вакытта да шушы өлкәне сайлаганга каршы килмәде. Юк, әлбәттә, юк. Ничегрәк булды ул? Менә ничегрәк син шушы театр өлкәсенә килеп ләктең? Мәктәпне бетереп, менә барып кайтыйм әле, кирип карыйм әле дидеңме үз-үзеңә? Менә ул кичкенәдән мин артистка булам дип җирдем. Шуннан соң белешә башладык инде, кая укырга мөмкин артистлыкка дип инде. Мин әле театр училищесы турында да белми идем. Шуннан әйттеләр, менә бит культура институты иде инде ул вакытта. Культура институтында театральный факультет бар дип инде. Безнең авылдан анда укучылар да булмады бугай. Миңа кадәр. Менә шунда актерлык группасы Марсель Сәлимҗанов җыя группа дип әйттеләр инде. Бардык, күрендек. Алдылар. Безнең группаны Оренбургның театры, Татар театры өчен туплаганнар иде инде. Ләкин шушы театрда эшләргә насыйп булды. Аллага шөкер. Өлкән буынга, сезнең буынга бик сокланам, чөнки минем теләгем бар, хыялым бар, ул әле дә яши, ләкин әлеге хыялым минем тормышка бер вакытта да ашмаячак. Ул Марсель абый Сәлимҗанов белән эшләп карау. Менә син ул яктан бик бәхетле актриса. Миңа кызганычка каршы ул күп эләкмәде, ул Барыбер эләкте. Син аны күрдең, сөйләштең, аның белән эшләп карадың. Аның дәресләрендә булдым. Ул менә беренче килгәч тә ул безгә театрның бинасын күрсәтеп бирде. Түбәгә алып менмәде. Бөтен теге ниләрен өстәге этажда теге сәхнә эсләренә ул үзе лайтып җөреп, безне бөтен бинаны күрсәтеп чыкты инде. Марсель абыйның менә сиңа карата әйтелгән киңәше булдымы? Менә сиңа гына киңәш бирдеме ул? Бәлки кемгәдер киңәш әйтеп, син әлеге киңәшне үз кылагыңа киртләп куйгансыңдыр бәлки. Мин аның белән мин ничәнче соңгы курста укыйдым икән, ул бит миңа зәңгәршәлне куйганда Заһирә ролен бирде. Шуннан соң мин теге сары чәчле, мондай салы тылымнар үреп чыга идем инде. Корникова, маңгайыңны җыерма, җыерчык була. Ул миңа шулай дип кычкыра иде, залда кычкырып утыра иде. Корникова дип гүлтеге сары чәчләр белән. Нәфислеген хакында кайгырткан гел. Әйе. Шундай кызык инде ул. Аннары беләсеңме, менә мин аның әйткәнен хәтерлим, ул китәр алдыннан булды инде ул. Ләйсән белән икебезне, без Ләйсән Рахимов белән бер чорда килдек бит инде. Ул безне ниндидер банкеттан соңмы икебезне бастырды да, бергә менә өчәү сөйләшеп утырдык инде. Бер качанда нитмәгез,
конкурировать итмәгез бер-берегез белән. Сез шундый төрлеләр, хотя безнең андый ни булмады да, без беррәк амплуа идек инде. Зәңгәршәлне, например, беренче ул куешында Ләйсән беренче составта иде, мин икенче составта Заһирәдә идем. Без Ләйсән белән Аллага шөкер бик дуслар булдык, эшләү дәверендә, хәзер дә шулай. Менә шул киңәшен хәтерлим. Соперничать итмәгез бер кайчанда, диде. Сез икегез дә шундый теге төрлеләрсез, диде ул безгә. Дус, не тату яшәгез дип әйткән. Шушы васыятын хәтерлим. Ә менә Марсель абыйда син кайсы ягын хөрмәт итә идең? Кайсы ягын менә теге күңелең белән күтәрә идең? Менә Марсель абый булырга кирәк дигән сүзләр менә күбрәк. Марсель абыйның аның хөрмәт итми торган ягы юк инде. Аның менә бөтен җирен, ул бит ниндидер шундый теге безнең татар театрының Аллаһ Тәгаләсе кебек иде инде ул. Мин ни өчен бирәм сорауларны, чөнки менә һәрбер артист Марсель абый хакында менә үз күзлегеннән җавап биреп, мин Марсель абый хакында үзем өчен бер образ туплыйм. Мин аның белән теге сөйләшкән шикелле булам. Бу үзем өчен кирәк. Рәхмәт, яме. Ул беләсеңме, кызык ни була иде инде Марсель. Хотя мин аларга күп эләкмәдем бит инде. Мин әзгенә бер кичкенә генә чор эләктем Марсель абыйга. Сәхнәдә теге спектакль бара икән инде, артистлар шунда теге массовый ни, и бер заман Марсель абыйның тавышы каяндыр ишетелә. Тегеннән ишетелә. И без Марсель абый. Бөтен шундай теге бик җитдиләнеп, нитеп шундай тырышып уйный башлыйлар инде. Менә син конкуренция дидең. Безнең өлкәдә конкуренциясыз булмыйдыр ул. Ләкин теге ничек әйтәләр, здоровая конкуренция булырга тиеш. Менә син кешеләрдә әлеге конкуренцияны күрсәң, син моңа гади карыйсыңмы? Яки ачуың чыгамы? Конкуренция кешеләрдә минем белән кемдер конкурировать итә башласа. Бер кайчан да үземне беркем белән дә чагыштырмыйм. Чөнки бик яхшы беләм. Миннән әйбәт артистлар бар, миннән чибәр артистлар бар, миннән йомшак артистлар бар. Шуңа күрә мин бик адекватны карыйм бу әйбергә. Кемдер әгәр конкуренция миндә күрә икән, күрсен инде нишләтәсең. Ул уже миңа кагылмый. Минем проблема. Теге кагылмавы миңа калса бик уңай, чөнки син ничек диләр әле русчалатып әйткәндә самодостаточный кеше. Шулай. Шулайдыр дип уйлыйм. Алсу, менә җырга карата синең мәхәббәтең каян килә? Син безнең театрыбызның шулай ук моңлы тавышка ия актрисасы. Юк, чынлап әйтәм, мин әле студент вакыттан бирле синең җырлавыңа гашыйк кеше. Мин алай бик күп җырламыйм да бит инде югыйсә. Ләкин менә шушы әз генә булса да, ул барыбер менә күңелгә сезнең тавышыгыз. Җырга шулай ук әнидән килгән инде. Әти җырлый торган кеше түгел. Җыр ул һәрвакыт минем белән яшәде. Мин үземне белгәннән бирле гел җырлыйм. Менә шундый кызык хәлләр. Әни мине авылда мунча ягырга җибәрә иде. Сулар тутыра мунчага. Мин анда зур теге тимерләгәнне бастырып куя идем дә, булай торып утырып сәгатьләр буе җырлыйм. Мунча узамы дип килеп киреп караса, әле мунча кабынмаганда. Ниндирәк җырлар иде? Әллә тагын, менә хәзер хәтерләмим инде нинди җырлар булгандыр. Бәлки шул чордагы эстрада җырлары булгандыр инде. Гел җырлый идем мин. Гел нәрсә русчада җырлый идем шунда. Кая нәрсә ишетәм. Безнең заманда интернет юк иде бит. Кая нәрсә ишетеп каласың, шуны отып каласың, шуны җырлыйсың инде. Мин әлеге мизгелдә юкка гына җырга күчмәдем, чөнки безнең килгән кунак, син беләсең, бер җыр алып килергә тиеш. Һәм хәзер нәрсә башкарасың? Нәрсә бүләк итәсең? Нинди җыр? Ул җырны мин институтта укыганда өйрәнгәнем. Мәсгут абый Имашев вокалны безне өйрәтә иде. Менә шушы җырны ишеттем каяндыр, әйтәм, әйдә Мәсгут абый шушы җырны өйрәт әле миңа дип, менә шушы җырны экзаменда җырлаган идем инде. Каядыр теге ел сайын була торган имтиханда. Урманнарда йөрдем. Бергәләп тыңлыйбыз. Урманнарда йөрдем, иркене сулап, бигрәк хуш исле нарат ылысы. Бигрәк хуш исле нарат ылысы. Йөрәк яраларын төзәтәдер, күз караш кайларыңның җылысы.
Yürek yaralarım düzetedir Göz qaraş qaylarının yılısın Ormanlarda yürüdüm Jeyge dağda basılmaz mı deyip sağış Güngülden Basılmaz mı deyip sağış Güngülden Dünlerini yaktırtkan Ay şikelle bulsan idi yazmışım gügende Dünlerini yaktırtkan Ay şikelle bulsan idi yazmışım gügende Ormanlarda yerdim bir yalğızım Balasını yuygan bulan izinden Balasını yuygan bulan izinden Başlarım eylenip gittik yine Başkanı süyem diyen sözünden Başlarım eylenip gittik yine Başkanı süyem diyen sözünden Әлеге матур татар халык җырын тыңлап уздык сезнең белән, хөрмәтле тамашачылар. Менә нигә татар халык җырын сайларга булды? Чөнки ул җырны мин әйбәт беләм. Әйбәт җавап. Юк, ул җырны мин бик яратам, мин аны гел җырлыйм. Ул менә гел минем күңелдә шундый. Ә нишләп менә миңа синең фикерең кызык? Нигә безнең татар халык җырлары гомумән бик сагышлы? Соң безнең Халык сагышлы. Халкыбызның язмышы сагышлы бит, кызганычка каршы. Шуңа күрә җырларыбыз да безнең бик моңлы. Ул халык җырларын тыңлый башласаң, чынлап та гел җырлыйсы килә. Ә менә син сагышка һәрчак биреләсеңме? Еш биреләсеңме? Бик еш биреләм. Урысчалатып әйткәндә сентиментальный кеше, мин бик тиз җырлыйм. Теге китап радиосында еш укыйм бит инде. Бик яратып тыңлыйм мин аны. Интегәм мин анда җырлап. Менә җылаганда укып булмый бит, туктарга кирәк, чыгып керергә кирәк, тынычланырга кирәк. Миләүшә анда ярдәм итүче кыз карап бара инде ул. Алсу апа, тагын нәрсәсе бар инде моның? Димәк, сез әлеге ситуацияларны күз алдыгызга китереп, елап җибәрәсез. Әйе, менә әле күптән түгел генә бер әсәр укыдык. Сугыш турында шундый йөрәккә бәрә торган. Түзеп булмый анда. Мин теге тырышам, мин үземне түзәргә. Алсу, җыел, ярамый. Юк, сорап тормый. Беләсеңме, мин күбрәк менә шушындый күңелемне ишкәрә, менә шушындый ниндидер чынлап торып катлаулы менә шундый ситуация булганда, ничектер мин җыелам, мин андый очракта җыламаска да мөмкинмен. Менә ниндидер күңелнең ничкә җиренә тия торган шундый моментлар булганда, мин бик тиз җыйлыйм. Кайчакта киресенчә ниндидер шатлыклы очракларда да мин җыйлыйм. Менә шундый. Алсу, менә синең исемең шулай ук төсне тасвирлый. Син әлеге төс белән үзеңне чагыштырасыңмы? Ул сиңа килешәме әлеге төс? Ләкин синең күңелеңдә башка төс яшиме? Юк, мин Алсу, минем төс. Менә бу алсу төсе ул безнең кызыл белән һәм ак белән кушылган төс. Менә әлеге ике төснең аңлатмасы синең өчен ничегрәк? Менә бармы синең халәтеңдә кызыл төс һәм ак төс? Шулай дип алай. Әлбәттә бар. Кара төс тә бар әле анда. Төсләр, белмим, алай мин теге төсләр турында уйланганым юк. Менә кызыл төсең синең өчен нәрсә белән шагыла, характерыңда, халәтеңдә, син кызу канлымы? Юк, ансы әйе, дөрес әйтәсең син. Миндә кызыл да бар, ак та бар, менә ул теге кызулык та бар, ниндидер шундый ут. Ак ниндидер нейтрализовать итә инде. Әйе. Тынычландыра. Да, әйе. Йомшарта. Әйе, дөрес. Йомшарта. Ул турыда уйлаганым юк, менә хәзер кызык булып китте әле. Гомумән чисталыкны
ярату миңа калса ул синдә чагыла. Менә синең шушы бу да күбрәк персиковый булса да, ләкин монда алсу төсен Алсу дип әйтсәң була инде. алсу дип әйтсәң була. Менә чөнки менә я таң атканда, теге кояш баеганда әлеге төс безнең күзгә чагыла һәм әлеге төс миңа калса чыннан да табигатьтән сиңа бик килешә. Рәхмәт. Үзеңне еш мактыйсыңмы? Үземне мактыйм, менә алдыма куйган ниндидер максатлар, планнарымны җиренә җиткереп үтәсәм, мактыйм үз-үземне. Мактый беләсең димәк. Мактый беләм, әйе. Еш сүгәсеңме? Әйе. Сүгәмдә. Кайчан була ул? Шуның киресе. Шул куелган максатларны эшләмәгәндә сүгәм. Бәлки әлеге максатларның ирешүенә әле вакыт җитмәгәндер. Бәлки бу очракта сүгәргә кирәкмидер, күбрәк тырышып алырга кирәктер. Юк инде, ул бит беләсеңме, ул фикергә ниндидер, алышам. менә максат дип әйтәм, ул теге ниндидер грандиозный киләчәккә куелган максат түгел. Менә дә бүгенге көн менә, бүгенге көн планнары, менә синең мондый эшләрең бар, мондый эшләрең бар, монысы бар. Син һәр вакыт бит инде ниндидер планнар кырып куясың. Менә андый очракта, әйе, әгәр инде мин ул планнарны үти алмасам, ах, алсу дип үземне ыршып алам. Әгәр дә шундый мөмкинчелек булса, менә исеңдә калганнардан кайсы көнне син яңадан яшәп карар идең? Белмим, мин алай теге үткәннәргә ничектер үткәндә бит була инде төрле вакытлар, рәхәт чаклар шунда, шунда кайтасы иде, күңелсез чаклар. Мин алар үткәндә калды, мин аларга әйләнеп карарга яратмыйм. Димәк, яңадан яшәп карамас идең. Мин яңа, тагын шундай рәхәт көннәр турында күбрәк уйлыйм. Димәк, син күбрәк киләчәккә карап, ошо хыялларны теге галәмгә җибәреп, алар шуңа ашуын телисең. Әйе, мин үткәннәр белән яшәүне дөрес түгелдер дип уйлыйм. Яхшы, бераз гаилә турында да сөйләшеп алыйк. Менә син үзеңдә туплаган кайсы сыйфатыңны балаларга бирергә тырышасың? Менә шулай балам, менә шулай булырга кирәк дип Менә кайсы шул куян кагыйдә? максатларга ирешергә инде. Менә һәр бит инде балалар, үсмерләр, алар теге нишләптер алар менә теге авыррак селкенәләр. Әзрәк теге үз-үзеңне итеп җибәрергә кирәк. Менә шуны өйрәтәм инде мин аларга. Менә шундый син аны эшлисең килмәй, ләкин аны эшләргә кирәк. Һәм син бөтен көчеңне куеп, син үз-үзеңне җиңү, дөрес менә. Үз-үзеңне җиңәргә кирәк. Иң мөһиме. Үз-үзеңне җиңсәң, күп нәрсәгә ирешеп була. Шундыйрак сорау, әле генә туды башымда. Нәрсәдә аерма? Менә минем өчен кызык. Алсу нинди хатын ир өчен һәм нинди ана балалар өчен? Бармы аермасы? Шундый әйбәт хатын, шундый әйбәт ана. Мин чынлап та шулай дип уйлыйм. Аллага шөкер. Әйе, Аллага шөкер, мин белмим, ничектер. Мин тырышам. Бөтенсенә ярарга, бөтенсенең күңелен күрергә. Шуңа күрә мин үземне начар әни, начар хатын дип уйламыйм. Рәхмәт сүзең. Чөнки яратам бөтенсен. Бөтенсе алар минем якын кешеләрем. Аллага шөкер. Яраткан кешеләрең өчен бер нәрсә дә кызганыч түгел бит инде. Шулай Шулай. Менә рәхмәт сүзен еш ишетәсеңме? ишетәм, Аллага шөкер. Шулай булсын. Балалар өстәл янынан торып киткән сайын бөтенсе миңа Яхшы. рәхмәт әйтәләр. Син үзеңнең беренче ролеңне әлбәттә хәтерлисең. Менә әлеге тойгыларны яңартып алыйк әле, чөнки тамашачыларга да бик кызыктыр, минем үземә дә бик кызык. Ничегрәк булды ул синең беренче ролең? Һәм нинди роль иде ул? Мин ничәнче курста укыйдым икән? 2нчеме, 3нчеме курста Фәрит абый Җирән Чишән спектаклен куйды. Ханның хатынының ярдәмчесен уйнарга кирәк иде инде. Кызбикә. Рушания апа Хания иде. Ханбикә иде. Менә иң беренче ролем шушы иде инде, анда сүзләр дә бик күп түгел инде аның. Гел Рушания апа артыннан чабып йөри идем инде мин шулай. Иң беренче премьерада менә сәхнәгә чыкканымны хәтерлим. Тамашачы тулы зал. Залга карыйсың, ниндидер кап-кара, тирән, шундый чыкыр, упкын шикелле. Ничектер менә шундый, мин курыккан идем, чынлап та, даже каушау да түгел ул. Ничектер шундый куркыта торган ниндидер ни иде ул тамашачы. Аннан ияләшәсең инде әлбәттә аңа. Беренче менә шундый булган, тойгы булган. Аннары әлеге тойгылар юкка чыктымы? Бүтән булмадымы андый хәлләр? Ул ничектер үзгәрде аннан соң. Үзгәрде. Тынычрак кабул итә башлады. Әлбәттә. Бүгенге көндә Алсу нинди роль башкарырга тели?
Андый образ уйнап карамагансыңдыр син бәлки. Менә сиңа хас булмаган. Белмим. Без әлбәттә Берсен әйткәндә мин белмим, нинди менә роль мин уйнарга телим. Менә нәрсә бирсәләр, шуны уйныйм. Без артистлар шулай Мин теге зависимый. алай теге хыялланып, менә моны уйныйсы иде, менә бу рольне. Ул буламды, менә башка теге спектакльләр карыйбыз бит инде, ниндер спектакльләр карагач, менә нинди кызык роль, менә моны уйнасаң иде. Менә хәзер сиңа мисал китереп әйтә алмыйм. Булай чынлап торып, менә менә шушы рольне уйныйсы иде дип алай хыяллана. Андый Кайсыдыр бер интервьюда тоже бу сорауны биргәннәр миңа. Екатерина II уйныйсым килә. дип җавап бирдең ул вакытта. Хәзер ничектер ул миңа Димәк, кызык. хәләтең ул вакытта патша бикә булган. Мин Турандот принцесса Турандотны уйнадым бит инде шуңа күрә. Менә димәк, Патша бикә булып барадым. Менә шуңа күрә бәлки хәзер бүген әйтеп берәр образ синең әлеге. Минем беләсеңме, ниндидер менә шундый авыл тормышындагы шундый бер хатын, авыл хатын. Алай дисәң, аны да әле уйнадым, яңа гына чыгардык спектакль. Җир кешеләрен уйныйсы килә күбрәк. Булсын. Үземнең теге табигатыма якынрак. Нинди синең табигатың? Менә әйдә серләрне ачыйк әле. Үзем уйлавымча, мин бик ихлас кеше. Мин кешеләрдә дә ул сыйфатны теге Яратасың, кабул күрәсем итәсең. килә, кешеләрне ихлас итеп күрәсем килә һәр вакыт. Мин ачык кеше. Бөтенләй теге таныш булмаган кеше белән танышып китеп, рәхәтләнеп, сөйләшеп, дуслашып китә ала торган кеше. Барыбер син бит менә ачыласы кешегә генә ачыласы Анысы киләдер. шулай инде, юк, ачылу, ул бит ачылуның бар ниндидер Рамкалары бар. Кысалары бар, шуңа күрә әлбәттә инде ул кешенең, һәрбер кешенең бер үзе генә белә торган уйлары, серләре бар. Аны ачмыйсың. Әйтеп бетерергә дә ярамый. Бер кайчан да аны ачмыйсың. Яхшы психологик сораулардан мин бераз арынып торам. Әлеге моментта Алсу синнән тамашачыларга җыр. Сау бул инде. Дисең, сау бул инде. Йөрәкәем кинәт туктап куйды. Куллар инде кулыдан аерылды. Ике канат гүя кайырылды. Ишеттеңме икән тавышымны? Мин көтәрмен һәр көн кавышуны. Бергә йөргән сукмакларга табынырмын. Сагынырмын, кайтуыңны сагынырмын. Салкын гына эзнең араларны. Нинди сүзең сине яралады. Адымнары йөрәк санап торды. Аерылдык диде, аерылдык. Ишеттеңме икән тавышымны? Мин көтәрмен һәр көн кавышуны. Бергә йөргән сукмакларга табынырмын. Сагынырмын, кайтуыңны сагынырмын. Сагынырмын, кайтуыңны сагынырмын. Алсу, әлеге матур җыр өчен сиңа бик зур рәхмәт. Алсу нәрсәдән тулыланып яши? Нәрсә сине тулыландыра? Беренчедән, әлбәттә, гаиләмнән. Гаиләм миңа көч бирә, ул мине тулыландыра, минем балаларым. Алар мине тулыландыралар да, алар мине арыталар да, алар мине яшәтәләр дә. Илһам аласың, Матурлыктан, тормышның
яшәешеннән, чөнки тормыш бит ул чыннан да менә күп Шул кеше инде ул, әйе, тормышта менә, әйе. матурлыкны күрә белми. Менә үз-үзен теге ниндидер кысаларга кертеп ябыла да тормыш һәм гомумән яшәү аның өчен кызык булмый, ул кеше үз-үзен авырлата, шуннан буйыга. Шулай, әйе. Әйе, буйыга. Мин үзем андый теге бик шундай депрессияларга бирелә торган кеше түгел. Мин бик оптимист кеше. Мин юкка гына да шатланам, юк кына нәрсәдән дә кәефем күтәрелә минем. Аллага шөкер, минем шундый сыйфатым бар. Һәрбер әйбергә яхшы яктан карау. Әйе. Теге негатив Әйе, булса да, әйе, син әйе. негативта да позитив табасың димәк. Әйе, Аллага шөкер, әйе. Менә әйтәләр Сүз. бит теге кеше, теге хәзер бигрәк тә модны бит ул психолог. Обязательно һәрбер кешенең психологы булырга тиеш, психологка йөрергә кирәк. Миңа калса һәрбер кеше үзенә үзе психолог була ала. Шулай бит? Юк, анысы шулай. Ләкин һәрбер кеше әлеге эшне дип башкара алмый, чөнки ул әле аңа килеп җитмәгән. Шуңа күрә аңа ярдәм кирәк. Дип уйлыйм мин. Шулай микән? Чөнки төрле кеше була. Күңеле белән менә кешенең күңеле буйыкса, ул ябыла һәм аның теге нәрсә энергиясе бетә. Бит менә Бәлки шулайдыр инде. Бәлки әйе. Бәлки миңа менә шушы оптимистлыгым миңа ничектер шундый җиңеллек бирәдер тормышта. әгәр дә син кош булсаң, нинди кош булыр идең? Кош булсам, Гомумән син менә миңа калса, әгәр дә менә Алсу Каюмова дисәләр, минем күз алдыма менә иреклек килеп баса. Миңа калса син иреклекне бик яратучы кеше. әлбәттә, ирекне бөтен кеше ярата инде. Мин кош булсам, ничектер менә бик өстән оча торган шундый бер ерактан күрә торган бер кош булыр инде. Бөркетме анда, нидер шундый өстә оча торган. Бер үзе генә очамы? Әйе. Бер үзе генә очып йөри. Үз теге территориясын карап Әйе, күзәтеп. менә өстән карап, бөтен нәрсәне шундый теге анализлап. Мин сине еш кына менә эштән кайтканда, син аны әйтеп киттең менә тапшыруыбыз башында. Китапта бик яратып тыңлыйм. Рәхмәт. Мин яратып укыйм, шундый яратам китапка йөрергә. Синең менә тавышың, тембрың шуңа бата. Син ничек дип әйтәләр, син кылакны кытыклап рәхәтлисең синең тавышың. Рәхмәт. Син гомумән нинди әсәрләр яратасың? Менә теге сентименталь әсәрләр яратам дидең инде. Син үзең дә сентименталь булганга. Җылау, ул сентименталь әсәрләрне прям үлеп яратам дигән сүз түгел. Аха. Мин яратам ничектер шундый уйландыра торган әсәрләрне. Бармы менә яраткан әсәрләрең? Мин беләсеңме, укыган әйберләрнең бөтенсен ничектер менә яратам. Кайбер кеше әйтә бит, менә ой, менә бу китапны укый башладым да укып бетерә алмадым, шундый күңелсез булды ди. Мин андый түгел, менә мин башлыйм икән, мин аны ахырга хәтле укып бетерәм. Шуңа күрә мин әйтә дә алмыйм, менә бусы миңа бик ошады, бусы ничектер ошамады. Алар ничектер мин кирип китәм иченә, менә теге сериал караганда шикелле. Мин кинолар карарга да күп яратам. Китапта да нәкъ шулай. Ничектер әгәр мин аны ташласам, минем күңелем китеп кала, мин аны ахырга хәтле укып бетерергә кирәк. Дөресен әйткәндә, минем менә китапны тотып хәзер укып утырырга вакытым күп түгел. Аллага шөкер, хәзер безнең аудио китаплар бар. Әйе, чөнки укыр өчен бит ул бик роскош китап тотып менә син укырга. Аның өчен вакыт кирәк, күп вакыт кирәк. Аудио китапны колакка куясың да, өйдә дә бөтен эшеңне эшлисең рәхәтләнеп, спортзалда да, юлда да, җәяү йөргәндә дә. Хәзер шундый мөмкинлек булу мине шундый сөендерә. Минем хәзер гел колагымда китап. Аллага шөкер. Шундый мөмкинчелек булса, без хәзер бөтен дөньяны алабыз. Менә синең каршыңда мин түгел, башка кеше булса, кем булыр иде? Менә ул синең теләгең, кем белән аралашып алырга? Бөтен дөньяны алабыз. Исән кеше беләнме? Бәлки исән түгелдер. Мин Марсель абый белән сөйләшеп утырыр идем хәзер. Марсель Хакимович белән. Ничә еллар узганнан соң. Син үз киләчәгеңә нәрсә дип әйтәсең килә? Иң беренче чиратта мин балаларымның бик бәхетле һәм бик зур уңышларга ирешүен телим. Менә мин киләчәгемне шул балаларга бәйләп. Аннан соң ирем Рамил белән шундый рәхәтләнеп, шундый картаеп, бергә менә гел тотынышып, таякка таянып икәү менә шулай шундый картлык
үземә Кичерергә әйе телисең. телим бәхетле карчык оныклар белән шундый. Матур картлык миңа калса, бу бик зур хыял. Шулай инде, әлбәттә. Әлбәттә, һәрбер яшьнең, һәрбер чорның үзенең бит матурлыгы. матурлыгы бар, үзенең бәхете бар. Шуңа күрә бөтен кешегә дә теге без әлбәттә теге ой картаям инде, ой шундый картлык килә инде, ой җыерчыклар чыга инде дип үзебез теге ияләшә алмыйбыз шуңа. Ә бит уйлап карасаң, ул бит булуы бәхет. Чөнки синең гомерең бар. Чөнки син бу дөньяда әле яшисең. Шулай бит. Шулай. Рәхмәт. Үзеңә рәхмәт, Ришат. Хәзер инде без синең белән ахырда килгән кунак белән Ришат Ахмадуллин җыр башкара. Нәрсә җырлыйбыз? Мин сине шундый сагындым. Сизәсең микән шуны? Җырлыйбыз бергәләп. Әйдә. Мин сине шундый сагындым. Сизәсең микән шуны? Ак бураннар урап алса, табарсың микән юлны? Син дә шулай сагына калсаң, карама җилләренә, җыр булып килеп керерсең, наз тулы йөрәгемә. Син дә шулай сагына калсаң, карама җилләренә, җыр булып килеп керерсең, наз тулы йөрәгемә. Мин сине шундый сагындым, күзләрем шуңа моңлы. Айны болытлар капласа, табарсың микән юлны? Син дә шулай сагына калсаң, карама җилләренә, җыр булып килеп керерсең, наз тулы йөрәгемә. Син дә шулай сагына калсаң, карама җилләренә, җыр булып килеп керерсең, наз тулы йөрәгемә, җыр булып килеп керерсең.